Әлхәмдүлилләһ, Әлхәмдүлилләһилләзи бәлләгәнә шәһрә Рамадан, безне Рамазан аена ирештергән, яшәткән, җиткезгән Раббыбыз Аллаһга хәмду-сәналарыбыз һәр күркәм мактаулы углауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи әкрамәнә бисыями шәһре Рамадан, Рамазан аеның уразасы белән безне хөрмәтләгән Раббыбыз Аллаһга хәмду-сәналарыбыз һәр күркәм мактаулы углауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи фәрада аләйнә ссыям литәрбияти нуфуси вәл әбдан, безгә ураза, руза ибадәтен фарыз кылды. Бу ибадәт белән без нәфесләребезне, күңелләребезне һәм тәннәребезне тәрбия кылуыбыз өчен. Һәм безне иман белән хөрмәтләгән һәм Мухәммәд галәйһиссәламнең өммәтеннән кылган һәм җомга көнен башка атна көннәренә карата өстен, фәзыйләтле, кылган Раббыбыз Аллаһга хәмду-сәналарыбыз һәр күркәм мактаулы углауларыбыз булсын. Вәссаләтү вәссәламү галә расулиһи вә хәбибиһи Мухәммәдин вә галә әлиһи вә асхабиһи әҗмәгыйн вә галә мән тәбиәһүм биихсанин илә яумиддин. Барча галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булуларына сәбәпче булган, Аллаһка, җәннәткә, ризалыгына, һидаять юлларына илтә торган сәбәпләрне ачыклаган һәм шушы юлларны нурландырган Аллаһның хак хәбибе илчесе, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның өй әһелләренә, хөрмәтле сәхабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәртөрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер, дуа, сәламнәребез, өммәтиң дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Вә әшһәдү ән лә иләһә илляллаһу вахдәһү лә шәрикә ләһ, вә әшһәдү әннә Мухәммәдән абдүһү вә расүлүһү салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбүд билхак юк, Раббыбызның шәрике, тиңдәше юк, Ул бар, Ул бер, Ул ялгыз. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул Аллаһның Колы, бәндәсе, Расүле, илчесе, пәйгамбәре икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. Усыйкум гыйбадаллаһ вә ияя әүвәлән битәкъваллаһ фәттәкуһу вә атыйгуһ, инналлаһа мәәлләзинә иттәкау вәлләзинә һум мухсинун. И Аллаһның коллары! Әүвәл үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кыламын, тәкъвалыкка чакырамын, өндимен. Аллаһы Тәгаләгә тәкъва булыгыз, Итаать кылыгыз, буйсыныгыз. Чынлыкта, Аллаһы Тәгалә Үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан, изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Мөбарәк Китабында Аллаһ Раббу-Иззә хәзрәтләре боера, Йә әйюһәлләзинә әмәнү, иман китергән бәндәләр, иттәкуллаһа хакка тукатиһи вә лә тәмутуннә илля вә әнтум муслимун. Иман китергән бәндәләр, ди Раббыбыз Аллаһ, сезгә Мөрәҗәгать итә Раббыбыз, иманлы булуыбызны шәһадәт итеп, гуаһлык, таныклык кылып әйтә, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез мосылман булмыйча. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидүл әйям, атна көннәрнең хуҗасы, мөбарәк җомга көнедер, Сәйидүл әйям дип әйтелә. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, Һәркайбызга мөбарәк кылсын. Бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә ирештерсен. Ике атна арасында булган һәм өстәмә өч көнне гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарәт булсын. Тәсфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне пакьлап, тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып, сөекле пәйгамбәребез галәйһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән калебләребезне зиннәтләп, Аның руханиятыннан өлешле булуыбызны Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре һәркайыбызга нәсыйп итсен. Бүген безнең Рамазан шәриф аебызның уникенче көне, 1440 нчы һиҗри ел. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, Изге Рамазан ае ислам динендә, аның тарихында һәм Мухәммәд галәйһиссәламнең өммәтенең хәятында мөһим урын тота. Çünki bu ayda Allahnıñ kitabı Quran Kerim indirildi. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Quran huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı şunday ay, ul ayda Quran Kerim indirildi. Ul Quran Kerim kişilerni hidayet kıladır, tuğru yulga bastıradır, kündiredir, hem tuğru yulnı, hidayetni añlata, hem haq bilen batılnı, halâl bilen haramnı, yalğan bilen dürüstni ayıruvçı furkandır. İzgi Ramazan ayında söykli Peyğamberimizniñ malüm bulğança nubuvat, risalet, peyğamberlik hızmetleri başlandı. 40 yaşında Peyğamberimiz bu hızmet bilen hürmetlendi, bu vazifa bilen vazifalandı, Allah Teala anı vazifalandırdı hem 23 yıl bu vazifasını ötedi. Bellağa risale, Allah qarşında peyğamberlik vazifasını ötedi. Ve eddel eman, Allah Teala'nın emanetini citkizdi. Bir harfini üstemedi, arttırmadı, azaytmadı, kimitmedi, yeşirmedi, üzgertmedi. Allah riza bulğan halde bu vazifanı başqardı. Ve nasaha lil umme, ümmetinin dünyada, ahirette bəxtli, saadetli bulları üçün nasihatte, ügütte buldu. Ve cahede fillahi hakka cihadihi hatta tahul yaqin. Litekunu kelimatullahi hiyel uli. Allah'ın kelime üstün bulsun üçün. Ana ölüm ilişkenge kadar çin küreşiler bilen küreşken söygü Peygamberimiz. Mine şunday layıklı derecede bu vazifalarını ötedi. Hem izgi Ramazan ayında malum bulğança biz aziz kardeşlerim uraza tutabız. Elbette kadimi ibadetini canlandırır Allah Teala nasip etti. Mine şuşu Ramazan ayı hakkında, uraza hakkında, Kadir kişesi hakkında, iftar hakkında, hem Ramazan ayında nindi işler işlerge, nindi izgilikler bilen Allah-u Teala'ya yakınayırga gerek, söygü Peygamberimizin mübarek sözleri bizge anlata, mine biz sizin itibarınızga takdim ederiz. Bu hadis-i şerifini İbn Huzeyme sahihinde rivayet eder. Selman el-Farisi isimli sahabadan. An Selman el-Farisi radıyallahu anh. Selman el-Farisi'den. Selman isimliydi. Niçin Farisi? Çünkü İranlıydı. Yani Arap tügülü, Fars idi. Allah da razı bulsun onlardan. Çünkü Peygamberimizin sahabasıydı. Kal aytti. Hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi ahirin yevmin min Şaban fekal. Bizge Allah'ın Resulü ilçisi Şaban ayının ahırgı gününde hutba söyledi, vaaz söyledi, hem aytti. Peygamberimizin qaragız ihtimam itiğin, kaygırtığın üz ümmeti üçün Peygamberimiz ihtimam iteydi, kaygırtaydı. Hem mına Şaban ayının songu gününde hutba söyledi, hem açıkladı. Ya eyyühen-nas, Peygamberimize de ilk kişiler, Kad azallakum şahrun azimun mübarekun, dürüstlükte sizni mübarek hem ulu bulgan ay külegelendirdi. Yani Peygamberimiz bu mübarek hadis-i şerif sözlerinde Ramazan ayı niçin tasvirli, niçin anlatan, niçin ifade eder? Şahrun azim, büyük ay, mübarek, mübarek bereket bilen tulu ay. Şahrun fihi leyletun hayrun min elfi şahr. Şunday ay sizni külegelendirdi. Ul ay içinde var bir keçe bir tün, qaysı min aydan hayırlırak. Söygü Peygamberimiz Kadir kişesine işaret etti. Elbette. Mine Ramazan'ın içinde yaşırılgen bir mübarek keçe, qaysı min aydan hayırlırak. Şunun için imanlı kişi bu ayının tünlerin iyi canlandırıga, gaflette ötkermesin. Her kilgenini hizir itip bil, her keçeni kadir itip bil. Mine yuvalarımızdan şunday hikmetli sözler bizge erişti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ga bir vakit ümmetinin ömrü kürsetildi. Ulanı kıskasın dedi. Yani qarıyıq Riyazu Salihinni, hadis cıyıntığı, İmam Navavi, Muhyiddin, Hüccetülislam, Şeyhülislam Hazretleri ayta Peygamberimizin sözlerini rivayet etkende ümmetimizin ömrü 60 ile 70 arasında. Hem bir vakit söygü Peygamberimiz Şemğun Gazi hakkında söyledi. O Beni İsrail'den idi. 1000 ay o Allah yolunda cihad kıldı. Hem 1000 ay Төннәр белән ибадәт кылып, төннәрне җанландырган кеше. Сахабалар да теләделәр, күңелдә шундый теләк туды. Ләкин гомерләр кыска, миңа бит ул 80 елдан артык. Аллаһ Раббыбыз рәхмәт, лотф йөзеннән, пәйгамбәребезгә хөрмәт йөзеннән аның өммәтенә шундый мөбарәк кичә бирде, Кадер кичәсе. Һәм бер аят-и кәримә иңдерде. Имам Малик хәзрәтләре Әл-Муатта китабында, имам Вахиди хәзрәтләре Әсбабун-нузул китабында бу нәрсәләрне ачыклыйлар. Бу сүрәнең иңдерү сәбәбе шул булды. Әсбабун-нузул. Шуның өчен Кадер кичәсен кирәк кадерләргә. Ул Кадер кичәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәтү, фириштәл, фириштәләр инә. Вар-рух, һәм ул фириштәләрнең башлыгы Җәбраил галәйһиссәлам. Биизни Раббихим мин кулли әмр. Аллаһның әме, изене, рөхсәте белән Аллаһның кушканын үтәр өчен. Алар төркем-төркем инәләр, төшәләр җир йөзенә, бик күбәү. Ибадәттә, изгелектә булган Аллаһның кулларын сәламлиләр, эзлиләр. Һәм дә Аллаһ Тәгаләдән ярлыкау, рәхмәтләрен үтенәләр, дуада булалар. Һәм кыямәт көнендә шәһадәт гуаһлык кылырлар, аларның ибадәтләре хакында бу кичәләрдә, бу кичәне, бу Кадер кичәсен. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга рөхсәт бирер шәфаать кылуны. Алар шәфаатьче булырлар. Шуның өчен пәйгамбәребез бу хадис шәрифендә Кадер кичәсенең әһәмиятенә игътибар кыла һәм дәвам итә. Җәаләллаһу сыямәһу фәрида, Аллаһ Тәгалә ул айның уразасын фарыз кылды. Сөекле пәйгамбәребезгә Аллаһ Раббыбыз һәм аның өммәтенә башта иманны фарыз кылды. Сөекле пәйгамбәребез иманга чакырды. Я каум, кулю ла илаһа илляллаһ туфлиху, пәйгамбәребез әйтә, и минем халкым, и минем кавемем, ла илаһа илляллаһ сүзен әйтегез, котылырсыз. Аннары һиҗрәттән 18 ай элек Ләйләтул Исра вәл Ми'раҗ вакыялары булды сөекле пәйгамбәребезнең мөбарәк тормышларында. Шунда Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре аңа һәм өммәтенә биш вакыт намазны фарыз кылды. Һәм 622 нче елны сөекле пәйгамбәребез асыл ватаны Мәккә шәһәреннән Ясрибкә, Мәдинәгә һиҗрәт кылды, Әл-Мәдинә Мунаввара. Шунда яңа бер җәмгыятькә, яңа бер дәүләткә нигез ташын салды. Менә һиҗрәтнең икенче елында, Шабан аенда, дүшәмбе көнне Аллаһ Раббул Иззә Рамазан уразасын, рузасын фарыз кылды. Әстәгыйзу биллаһ, йа әйюһәлләзина амәну, иман китергән бәндәләр, кутибә алейкумус-сыям, сезгә руза тоту фарыз кылынды. Кәмә кутибә аләлләзина мин кабликум, сездән элек үткәннәргә фарыз кылынган кебек, ләалләкум тәттәкун, тәкъва булуыгыз өчен. Менә бу аят-и кәримәдә Аллаһ Раббыбыз иманлы бәндәләргә уразаны фарыз кылды һәм хәбәр итте, сездән элек үткәннәргә фарыз кылынган кебек, сезгә дә Рамазан аен, сезгә дә ураза фарыз кылынды, тәкъва булуыгыз өчен. Бу ибадәт кадими, безгә генә түгел, азиз кардәшләрем, Мухаммәд алейһиссәламнең өммәтенә Аллаһ Раббул Иззә фарыз кылды Рамазан уразасын. Әүвәлге өммәтләр дә уразаны ихья кыла иделәр, җанландыра иделәр. Бу ибадәт ибадә кадимия, кадими ибадәт. Аның файдалары бар, рухи файдалары бар, иҗтимаи файдалары бар. Сәламәтлек җәһәтеннән карасак та файдалары бар. Менә кыямәт көненә кадәр Аллаһ Раббул Иззә безнең өммәтебезгә, иманлы бәндәләргә уразаны фарыз кылды. Ва кыяма ләйлихи татаввуа һәм төнне намаз укуны өстәмә ибадәт итте. Ягъни без бу айны, әйе, таравих намазларын укыйбыз. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, бу хадис шәрифне имам Насаи сахих иснад белән риваять итә, Абу Һурайра исемле сахабадан, Ан Аби Һурайрата радыяллаһу анһу каль, калә Расулуллаһи саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Инналлаһа фәрада алейкум сыяма Рамадана, ва сананту ләһум. Вә сананту ләһум кыямәһу, фәмән камәһа вә самәһа иманан вә ихтисабан хараҗа мин зунубихи кәяуми вәләдәтһу уммуху, равахун Нәсаи. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, Дөреслектә Аллаһы Тәгалә сезгә Рамазан аеның уразасын фарыз кылды. Мин дә сезгә ул айның төннәрендә намаз укуны, ягъни таравих намазны сөннәт итеп билгеләдем. Һәм кем Аллаһка ышанып, сәвапны Алладан өмет итеп, көндез ураза тотса һәм кичәләрен кичәләрендә намаз кылса, таравих намазын укыса, ул кеше гөнаһларыннан арынмыш булыр, анасының карыныннан дөньяга килгән көндәге кебек. Шуның өчен өммәтебез уразадан тыш нәрсә? Таравих намазларын укый. Мәсәлән, имам Бухари хәзрәтләре тарих, ул нәрсә әйтә? Абу Һурайр исемле сахабадан бу хадис шәриф килә. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Мән сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәнбихи. Кем Аллаһ Тәгаләгә ышанып, савапны Алладан өмет иткән хәлләрендә, Аллаһ ризалыгы өчен, Рамазан аенда ураза руза тотса, ул кешенең үткән гөнаһлары ярлыкана. Икенче риваятьтә әйтә, Пәйгамбәребез алейһиссәламнән тагын бер риваять бар. Мән кама Рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбихи. Кем Аллаһка ышанып, савапны Алладан өмет иткән хәлләрендә, Рамазан кичәләрендә намаз укыса, таравих намазларын кылса, ул кешенең гомерендә үткән гөнаһлары ярлыкана. Тагын бер хадис шәриф имам Бухари китерә, Абу Һурайра исемле сахабадан. Мән кама ләйләтел кадр иманан ва ихтисабан, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбихи. Кем Аллаһка ышанып, сәвапны Аллаһдан өмет иткән хәлләрендә, Аллаһ ризалыгы өчен, Кадер кичәсен гыйбадәтләр белән икамәт кылса, намазлар белән җанландырса, ул кешенең гомерендә үткән гөнаһлары ярлыкана. Шуның өчен өммәтебез Аллаһның нурлы йортларында таравих намазларын укыйлар. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам өч тапкыр кылдырды таравих намазын. Аннары җәмәгать белән кылдырмады. Ни өчен? Куркты Аллаһ Раббыбыз өммәтенә бу гыйбадәтне фарыз кылды. Ә менә Умар ибн Хаттаб радыяллаһу анһу аны нишләде? Җәмәгатьне туплады. Бер имам бастырды һәм 20 рәкәгать таравих намазын укыта башлады. Умар ибн Хаттаб, әмирул-мөэминин, имамул-муттакыйн, әл-Фәррук әл-Адил, хак белән батылны аеручы, адаләт әһеле Умар ибн Хаттаб җанландырды, ә пәйгамбәребез галәйһиссәлам нәрсә әйтте? Алейкум бисуннати вә суннати хуләфәр-рашидин әл-мәһдиин, адду аләйһи бин-нәваҗиз. Сез минем сөннәтемә ябышыгыз, тотыныгыз, һәм миннән соң тугрылыклы, Аллаһның һидаятендә булган хәлифәләрнең сөннәтенә ябышыгыз, азау тешләрегез белән булса да, тегермән тешләрегез белән булса да, ягъни нык тайпылмагыз. Ягъни кем ул? Абу Бакр, Умар, Усман, Али радыяллаһу анһум әҗмәин. Менә тугрылыклы хәлифәләр. Мәсәлән, җомага ике азан әйтәбез. Менә хәзер хутбадан элек ул беренче санала. Анардан элек әйтелә торган азан ул Усман ибн Аффан радыяллаһу анһуда иде. Без аны кабул итәбез, чөнки пәйгамбәребез кушты кабул итәргә сөннәтләрен. Ә менә таравих намазын өч рәкәгать түгел, ничә укыйбыз? 20 рәкәгать. Ни өчен? Умар ибн Хаттаб, әмирул мөэминин хәзрәтләре кылдырды. Пәйгамбәребез буйсынырга кушты. Менә, азиз кардәшләрем, таравих ни өчен әйтәләр? Чөнки дүрт рәкәгать саен истирахат кылына. Бер ял итү кебек була. Тарвиха. Шунда асхабул кирам хәзрәтләре, салифус салихиннар тәсбих, зикр, тәһлил әйтә иделәр, истигъфар, сөекле пәйгамбәребезне салават. Менә без нинди тәсбихатларны әйтәбез? Ибн Абидин хәзрәтләренең китабында тәсбихатны әйтәбез. Бөек факыйһ алим иде. Менә шуның таравих намазын җамаат белән уку сунна кифая була. Әгәр дә бер җамаатта таравих намаз укылмады икән, кешеләр гөнаһкар булалар, чөнки пәйгамбәребезнең сөннәтен җанландырмадылар. Сунна кифая була, газиз кардәшләрем. Фикх китапларында алимларыбыз шулай аңлата. Һәм дә шулай пәйгамбәребез алейһиссәлам дәвам итә. Мән тәкарраба фихи би хаслатин минәл хайри кана кәмән әддә фаридатан фима сива. Кем бу айны бер нәфил ибадәтен кылса, үтәсә, фарыз ибадәтен кылганның савабына ирешер. Ягъни нәфил ибадәтен үти икән, сөннәтләрне кыла икән, нәфелләрне фарыз савабын ала изге Рамазан ае. Һәм пәйгамбәребез әйтә: "Ва ман адда фаридатан фихи кана каман адда сәбгыйна фаридатан фима сива". Кем бу айны бер фарыз ибадәтен үтәсә, җанландырса, 70 фарыз ибадәтенең савабына ирешкән, 70 фарызны үтәгән кебек. Шуның өчен Рамазан аенда өммәтебез тырыша зәкятен бирергә. Чөнки зәкятнең савабы 70-кә күтәрелә. Тырышыйк, малы булган кешеләр, азиз кардәшләрем, зәкятне үтәргә. Һәм нәфил ибадәтләрне үтәп, әҗер-савапларга ирешергә, фарыз ибадәтен алырга. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә: "Ва һуа шахру сабр, ва сабру савабул җәннә". Бу сабырлык ае. Рамазанның бер исеме шахру сабр, сабырлык ае. Сабырның әҗере, савабы җәннәт. Аллаһ Раббул Иззә, имам Әхмәд ибн Ханбал хәзрәтләре әйтә, 190-нан артык урында сабырны зикер итә, искә төшерә. Һәм Аллаһның 99 исеменнән бересе Ас-Сабур, күркәм сабыр иясе. Инналлаһа мәәс-сабирин, Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән бергә. Ас-сабру сәләсә, сабырлык өч төр. Ас-сабру аля таати, Аллаһ Тәгаләгә итаать итүдә, буйсынуда. Кушканнарын үтәүдә кирәк сабыр булырга. Әс-сабру аля мәгъсия, гөнаһлардан, харам эшләрдән тыелыр өчен сабыр булырга кирәк. Әс-сабру аля мусыйба, бер кайгы, хәсрәт, мусыйбәт кешенең тормышына иреште икән, килде икән, сабырлык күрсәтергә кирәк. Һәм пәйгамбәребез әйтә, Әс-сабру дыя, сабырлык ул яктылык, ул яктылык чыганагы. Кешенең күңеленә, иманлы кешенең тормышына, тормыш юлына көч-куәт бирә ул. Һәм Али радыяллаһу анһу шулай әйтә, Ас-сабру минәл имани бимәнзиләти рәъси минәл җәсәди. Сабырның иманга карата тота торган урнысы, башның тәнгә карата тота торган урнысы кебек. Суммә рафәа саутаху фәкаль, шуннан соң тавышын күтәрде. Һәм әйтте, Әлә, әгәһ булыгыз, аңлый күрегез, белеп калыгыз, лә иманә лимән лә сабра ләһу. Сабыры булмаган кешенең иманы юк. Ас-сыяму нисфу сабр, руза ул сабырлыкның яртысы, вә сабру нисфул иман, сабырлык иманның яртысы. Азиз кардәшләрем, Һәм аның мөкаффаты нәрсә? Кеше сабыр итсә икән, җәннәт, азиз кардәшем. Чөнки харамнардан тыелыр өчен сабыр күрсәтергә кирәк. Ва шәһрул муасати һәм ярдәмләшү ае. Ягъни Рамазан ае мәүсумул хайр, изгелек фасылы ае. Мескен, фәкыйрьләргә, ятимнәргә, мохтаҗларга, мосафирларга, гурабәләргә, чужестранецларга ярдәм итәргә кирәк. Пигамбәребезнеке ике кешегә мәрхәмәт, шәфкать күрсәтегез. Ирхаму лиснан. Беренчесе ятим, икенчесе гарип. Гарип дигән үз ватаныннан читтә яшәгән кеше. На чужбине живущий человек. Шуларга мәрхәмәтле булыгыз һәм ятимгә дә мәрхәмәтле булыгыз. Менә шуларга кирәк изгелек күрсәтергә. Җумартлык күрсәтергә. Һәм дә менә, азиз кардәшләрем, бу сүзебезгә бинаән, менә дини идарәбездән шундый мәгълүмат килде. Менә шундый бар мохтаҗ авыру балалар, сабыйлар, менә Карина Рахманкулова, Даниэль Ханипов, һәм башкалары, шуларга ярдәм итәргә күрсәт, ярдәм итәргә кирәк. Кемнең көченнән килә әйдәгез, ярдәм итиек. Менә мәсәлән, телефоннан алып, садака сүзен язып, 77 15 номерына смс җибәрсәк, смсның бәясе 50 сум. Менә әгәр дә 500 җибәрсәк, шул ук номерга, анда инде 500 сум. Шуның өчен менә бу бандый мескеннәргә менә зәкят, хәйрия вакыфы дини идарә хозурында шундый эшләр белән шөгыльләнә, без аларның хезмәтләрен күрәбез, дәрескә дә йөрүчеләр бар араларында. Аллаһ Тәгалә шушы хезмәтләрен кабул итсен һәм мөбарәк итсен. Без дә битараф калмыйк, Кемнең теләге бар икән шушы балаларга ярдәм итәргә, чөнки бала ул бәгырь җимеш. Бигрәк тә хаста булган, Аллаһ Тәгалә күрсәтмәсен, яшәтмәсен бу баланың авыру көннәрен берәүбезгә дә. Шуның өчен безгә дә аларга тамчылардан күл бул, Аллаһ Тәгалә теләсә, бер тамчыдан дәрья итә. Шуның өчен без дә менә бу ярдәм тамчыларын, күңелдән килә торган мәхәббәт тамчылары белән бу балаларга да ярдәм итик. Теләүче булса, җомга намазыннан соң мин менә бу кәгазьне калдырам, рәхим итеп, ярдәмнәрегезне күрсәтегез. Чөнки пәйгамбәребез нәрсә әйтә? Ва һуа шәһрул мувасат, бу ярдәмләшү, изгелек кылу ае. Без бу изгелектән мәхрүм кыл калмыйк. Ва шәһрун юзаду фихи фи ризкил муъмини. Бу ай шундый ай, ул айда иманлы кешенең ризыгы арта, Аллаһ Тәгалә ризыгына бәрәкәт сала, азиз кардәшләр. Мән фәттара фихи саимән кәнә мәгъфирәтән ли зунубихи вә итка рәкабәтихи минән нар. Кем ул айны руза, ураза тоткан кешене ифтар кылдырса, ашатса, ул аның гөнаһларының ярлыкануына һәм җәһәннәм утыннан котылуына сәбәп булачак. Вә кәнә ләһү мислү әҗриһи мин гайри ән янкуса мин әҗриһи шәй. Һәм аңа ураза тоткан кешенең Сәвабы кебек сәвап булачак. Ураза тоткан кеше сәвап ала икән, авыз ачтыручы шундый ук сәвап ала. Шул ук вакытта ураза тотучының сәвапларыннан бер нәрсә дә азаймас, киметелмәс. Пәйгамбәребез шуны да ачык итте. Калу я Расулаллаһ, ләйсә кунна Яҗиду мә юфәттиру саиман. Пәйгамбәребезнең сахабалары пәйгамбәребезгә итаать итә иделәр, буйсына иделәр. Пәйгамбәребез нәрсә әйтте, шуны үтә, үти, үти иделәр. Тәрәддүд, колебание юк иде аларның күңелләрендә. Алар да шул ук сәвапларга теләделәр ирешергә. Ләкин әйтте, я Расулаллаһ, без дә авыз ачтырыр идек, ифтар кылдырыр идек, ләкин бер нәрсәбез дә юк. Ачлык иде, сугышлар иде. Пәйгамбәребез алейһиссәлам шулай аларга җавап кайтара. Фәкалә Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм әйтә Аллаһның Расуле саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Юътиллаһу һаза саваб ман фаттара сайман аля тамра, ау шарбатин, ау шарбата маин, ау мазката лабан. Аллаһ Тәгалә шундый ук савапны бирә, кем ураза тотучы, руза тотучыны бер хөрмәсе белән булса да, авызын ачтырса, я бер йотым су белән авызын ачтырса, я бер хөрмә белән авызын ачтырса, ифтар кылдырса, Аллаһ Тәгалә аңа сәвап бирә. Иннәмәл әгъмәлү биннияти вә иннәмә ликулли имриин мә нәва. Һәрбер гамәл нияткә карата була һәм һәрбер гамәлнең кадере, сәвабы ниятнең дәрәҗәсенә карата бирелә, газиз кардәшләрем. Шуның өчен кешенең күпме көченнән килә икән, тырышыйк, Бу изге Рамазан аенда ифтарлар уздырырга. Чөнки ифтарны кем башлады? Безнең өммәтебезнең иң мәхәббәтле кешесе, сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам хәзрәтләре Расул Әкрам Мәдинәдә бу ифтар мәҗлесенең аш яулыгын сөфрәсен җәйде. Кыямәт көненә кадәр дәвам итәчәк. Шуның өчен бу сәваплардан мәхрүм калмыйк. Ифтарлар кылдырыйк, газиз кардәшләрем. Рамазан аеның көннәре санаулы, әйяме мәгъдүдәт. Гомеребезнең, тормышыбызның көннәре санаулы, хаят тәкъвимебез, календарь жизни, анда күп яфраклар юк. Кем белә, ничә яфрак калган. Бу, бәлки, соңгы Рамазаныбыз. Артык Аллаһ Тәгалә бирмәс, шуның өчен аның кадерен белеп яшик. Изгелек белән тутырыйк, газиз кардәшләрем. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, Вә һуә шәһрун әүвәлүһү рахмә, вә әүсутуһу мәгъфирә, вә ахируһу итку минән нар. Һәм ул шундый ай, аның әүвәлге өлеше өчкә бүлде Пәйгамбәребез. Әүвәлге өлеше, ул рәхмәт көннәредер. Һәм уртасы мәгъфирәт ярлыкау көннәре. Һәм соңгы көннәр, соңгы өлеше, ахыргы, азак өлеше, Пәйгамбәребезнең өммәтен җәһәннәм утыннан коткара торган көннәр. Менә рәхмәт көннәре үтте. Хәзер мәгъфирәт көннәре бара. Алар да үтәчәк, газиз кардәшләрем. Шуның өчен бу һәрбер мизгелнең кадерен белеп, аңлап яшик. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссәлам дәвам итә үзенең хадис шәрифендә. Мән хаффафа ан мамлукихи фихи, гафараллаһу ләһу ва а'такаху минән нар. Кем бу айны үзенең колының, үз колының, я хезмәтчесенең хезмәтен, эшен җиңеләйтсә, мәсәлән, кеше җитәкче буларак бер фирмада, бер оешмада үзенең хезмәт. Ураза тотучыны сугартса, бер риваять әшба, туйгыча ашатса, Аллаһ Тәгалә минем хаудымнан шундый эчемлек белән аны эчертер, шундый шәрбәт белән, ул кеше җәннәткә кергенче сусамас. Ягъни кыямәт көне мәхшәр мәйданында бөтенебез тупланыр. Шунда кояш бик якын булыр. Кыямәтнең озынлыгы 50 мең ел. Шунда кояш кыздыргач, кешеләр тир эчендә булар, сусау хәлләренә ирешерләр. Менә пәйгамбәребезнең хауды водоем. Мурабба, квадрат, дүртпочмак, бер айлык озынлыгы һәм киңлеге юл. Квадрат формасында, дүртпочмак. Шунда аның сывы хуш исеннән, миск исеннән хушлырак, балдан татлырак, боздан суыграк, кардан аграк. Аның эчә торган савытлары читендә күктәге йолдызлар санында. Кемәдә бу айны, аның эчендә, Рамазан аенда, бер руза тотучыны туйгынча ашатса, я сугартса, Аллаһ Тәгалә минем хаудымнан шундый шәрбәт белән ул кешене эчертер, ул кеше җәннәткә кергенче сусамас. Менә һәм сусамау, һәм җәннәт белән сөендерә пәйгамбәребез алейһиссәлам ул кешене. Шуның бу пәйгамбәребезнең Сөенечләренә мәзһар булыйк, лаеклы булыйк. Аллаһ Раббул Иззә бу изге Рамазан аенда кальбән вә рухән, йөрәгебез белән, җаныбыз белән тагын да якын булуыбызны нәсыйп итсен. Вә акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа ли вә ләкум.